Pravаны әлегенә алган булдым бар. Ну, чөнки инде гомер буе укыдым, чира җитмәде. Элек инде мәктәптә укыдым, аннан соң инде Арча-Бит колледжында укыдым, аннан соң университет бетердем, аннан кияүгә чыктым, бәбәйләр таптым. Менә ничектер вакыт җитмәде. Аннан соң әле башта да бунда да өлгерергә кирәк бит. Сөзрәт итәргә кирәк булса әйткәндә, мин инде планлаштырдым, укырга керә дип яллана да башладым. Аннан соң күз проблемасы килеп чыктымда, күз начар күрә бит. Шуңа күрә инде ел ярым элек күзләремә операция ясатып, biraz нормаль хәлгә килгәннән соң 5 ай элек укырга кердем. Һәм ниһаять бүген мин экзамен бирдем. Аллага шөкер, беренче тапкырдан бик әйбәт килеп чыкты. Чөнки 5 ай буена бик каты тырышып укыдым. Доктор да бик әйбәт булды. Ну миңа инде бик ошады, бик ошады. Алла бирсә, хәзер инде роль алырга да өлгергә генә кала.